Bir vaqt iki bәхәсче хужаға келген де, аңардан үзләренең бәхәсләрен хәл кылуны үтенгән. Эш ни дәрсең дип сораган хужа. Бәхәсчеләрнең берсе, кичә базарда шушы кеше җилкәсенә утын күтәреп бара иде. Шул чак бау өзелеп китте дә, утыннары җиргә чәчелде. Ул миннән шуларны җыеп алырга булышын үтенде. Мин аңар хезмәтем өчен күпме түлисең дидем. Ул бер тиен дә түләмәм диде. Хәзер мин әнә шул хезмәт хакымны сорыйм. Мин моны сорарга хаклыдыр бит дигән. Хаклы, хаклы дип тынычландырган аны хуҗа. Син үзеңә вәгъдә иткәнне алырсың. Кил әле бирегә. Менә шул паласны күрәсеңме дигән ул. Күрәм, күрәм дигән тегесе. Хуҗа, шул паласны күтәрәл дигәч, теге кеше күтәргән. Я, анда ни бар дип сораган хуҗа. Бер ни дә юк дип аптыраган тегесе. Менә шул бер ни дә юкны ал да күземнән югал дигән хуҗа. Менә шулай. Әрсез кешене тапкыр җавап төп башына утырта. Ишәк сандугачны күрде дә, аның янына килеп, «Тыңла әле, достым, миңа сине сайрарга бик махир дип мактадылар. Менә мин дә үз колагым белән синең тавышыңны ишетмәкче, яхшымы, начармы икәнен хукым итмәкче булдым», диде. Сандугач шунда үзенең һөнәрен күрсәтмәк булып сайрарга киреште. Әле шут-шут итеп куя, әле сызгыра, нәфис кенә тавышын әкренләтә төшә, аннары кабат бар урманны яңгыратып җибәрә. Ничек тә моторрак сайрарга тырыша иде. Сайрауның тәсиреннән искән җилләр, очкан кошлар туктап калдылар. Көтүләр бер урында тыныч кына тордылар. Көтүче дә сулышын көчкә генә алып, сандугач тавышына эреп, изелеп тыңлый иде. Сандугач сайраудан туктагач, ишәк сүз алды. «Әйе, сандугач, син әйбәт сайрыйсың. Сине һич күңелсездәнми тыңлап була. Ләкин шунысы кызганыч. Син безнең күршедәге әтәч белән таныш түгел икәнсең. Әгәр син аның белән танышып, аннан бераз өйрәнсәң, тагын да матуррак сайрар идең», диде. Эй, тыңлаучым, берәр тәнкыйть сүз ишетсәң, моңсуланма. Хөкем итүченең сүзенә ышанып, күңелеңне төшергәнче, аның хөкем итү сәләте камил булуына инан.